Исәнмесез! Бүген Дөнья студиясендә Төркия кунагы, Анкарадагы татар җәмгыятенең рәисе, эшкуар Фуат Тениш. Фуат әфәнде, сөйләгез үзегезнең тормышыгыз турында хәзер конгресс алдыннан нинди мәшәкатьләр белән килдегез? Бөтендөнья татар конгрессы белән һәрвакытта элемтәдәбез. Узган елны 50 нче елыбызның юбилесын эшләдек Төркиядә. Моннан культур мәдән культур министрлыгы безгә сәнгатьчылар җибәрде. Бәк күңелле бер кичә уздырдык. Беләбез ки, киләсе ай монда бөтен дөнья 5нче татар 6нчы татар конгрессы булыр диеп. Шунда да бик уңышлыклар телибез бу конгресска. Телибез ки, бөтен дөньядагы татарларны элемтәдә тотып, культурны бөтен дөньяга яярга теләгебез бар. Безнең бире вәкилебезне җибәрәбез. Ул да катнашып, безнең фикерләребезне монда сезләргә сөйләр. Мин бире туганнарым белән килдем, Төркиядәге туганнарым белән, Америкада яшәгән туганнарым белән килдем. Алар белән бик яхшы җирләр гиздек, Сабан туйга катнаштык. Әле үз авылларыбызны күрергә барабыз. Аннан Әлүзәндәге Сабан туйга катнашып Төркиягә кире кайтырга телибез. Үзегезгә бик зур уңышлыклар телибез бу юлда. Фуат Тениш, Анкарадагы татар җәмгыятенең рәисе. Анкарада дәрнәк сезнең матур бина бар. Шулай. Һәм иҗтимагый эш белән шөгыльләнү генә түгел, кәсеп белән дә шөгыльләнә. Һәм хәзер Казанда Гамма дигән сезнең ширкәтнең бүлекчәсе эшләп торачак. Шулай. Ә менә августта булачак корылтайда менә сүз әйтергә кирәк булса, эшкуарлык Татарстан белән, татарлар белән, Төркиядәге татарлар арасында булу мөмкинме? Һәм бәк, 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 бәк мөмкин, бәк мөмкин. Сирәк була бит андый хәл. Э, ул андый хал сирәк була. Э, шуны ничек тә булса э, җанландырырга кирәк, шунарга хаят бирергә кирәк. Моның өчен ниләр булса эшләргә кирәк. Бу корылтай минемчә моның өчен бик яхшы бер васыта. Сезнең кәсебегез Русия һәм Төркия арасындагы мөнәсәбәтләр белән дә, һәм Татарстан белән Төркия арасындагы мөнәсәбәтләр һәм төркләр белән дә катнашып эшләнә торган кәсеп инде. Һәммәсе шулай эшләр. Шулай булгач, бу уңышлы булырга мөмкин дип саныйбыз. Без дә шулай дип уйлыйбыз.